Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhtaram qardoshlar. Yerdam Milliy Islom Xayriya fondi ishchanligini yoqtiruvchi video jurnalining 2017-yilda birinchi chiqarilishini sizning e'tiboringizga taqdim etamiz. Sizning bilan men Elvira Ibrahimova. Bugungi chiqarilishda biz sizning bilan birgalab o'zgan yil davomida yordamda boshqarilgan ishlarning ayricha natijali bo'lganlarini qisqachagina borlab o'zarmiz. Shulay uq yilning tavba oyina da kuzatuv yasarmiz. Xayr, bular turida birozgina so'ngroq. G'invar ayının tavgı günün yardımlılar yılda meşitte karşılay. Bu yılda dünyada tengi bulmagan okutu tırnaklandırı üzəgi buldurub, onun tuturuqlı işlevini təmin etüşü İldar Hazret Bayazitov'ni, şuş üzəginin direktoru, kurmavçiler hem başqa tür invalidlarının yaratqan ustazı Melike Hanım Gilmeddinovalarını tudurup üstürgen ona Saniya apanın şükür günün her biri biz öz anisin cihanğa böle gitken gün etip karşıladık. Үзе 5 балага гомер бүләк итеп, аларны Хак Тәгалә туганда ук калбенә салган иманыннан аермыйча үстергән улы җанлы ана Сания апа Ширмешән районы Лашман авылында Фатыйма апа белән Шәрәфетдин абый Миңнекәевләр гаиләсендә көтеп алган 3нче кыз бала булып дөньяга килә. Аннан соң әле тагын 2 кыз бала Асия белән Суфия туалар. Тик кызганычка каршы гаилә башлыгы Шәрәфетдин абый озын гомерле булмый шул. Фатыйма апаны тол берсеннән-берсе бәләкәй 5 кызын ятим калдырып бакыйлыкка күчә. Фатыйма апа ялгызы калса да, балаларын таркатмый. Никадәр авыр булмасын, кеше алдында башын иеп зарланып йөрми ул. Балаларын бер йодрыкка туплап, аларны кешедән ким итмичә үстерә. Үз үрнәгендә тәрбияли. Сания апа авыл мәктәбендә 4 сыйныф белем алганнан соң, иң олы апасы Зәйнәп апа Сания белән Асия сеңелләрен алып Үзбәкстанга юл тота. Укуын Сания апа җылы якларда дәвам итә. Туган яклар никадәр генә сагындырса да, тормышның авырлыгы иңнәренә тау булып иелсә дә, әнисенең рухи ныклыгы кызларына да күчкән буладыр. Зарланмый нитми дөнья көтә алар. Шулай да кияргә кием җитәрлек булмавына да, тамак ипекәйгә туймаганга да карамый. Адәм баласы гомеренең яшьлек дигән гүзәл чоры җитә. Яшьлек белән бергә яшәүнең үзе кебек олы хис, мәхәббәт килә. Чиләбе өлкәсенең Троицк шәһәрендә туып үскән, җылы якларга бәхетен эзләп килгән Рифкать атлы татар егете белән таныша кыз. Йөрәктә берләнгән саф хис аларның гомер сукмакларын мәңгелеккә бәйли. Баязитовлар гаиләсе туганда Сания апа да, Рифкать абый да югары уку йортын тәмамлап, хезмәт юлын башлаган булалар инде. Шушы никахтан дөньяга килгән балалар Зинфира ханым, Мәликә ханым һәм Илдар Хәзрәт Баязитовлар бүген Хак Тәгаләнең барлыгын, берлеген танып, кешелек дөньясын аның юлыннан ияртүчеләр булып яшиләр. Ана кеше өчен моннан да зуррак бүләк була ала микән? Biz әниебезне бик яратабыз. Ул безнең өчен гомердә бөтен яхшылыкка индәгән кеше, үрнәк күрсәткән кеше үз тормышы белән ничек кеше бер-берсе белән дөрес булырга тиеш, ничек начар яклар булмаска тиеш кешеләр шуларны бөтенсен безгә күрсәткән. Һәм нәрсә дип әйтергә була, бу минем әнием, ул минем әнием генә түгел, безнең ярдәмнең әнисе булып чыкты. Шуңа күрә бергәләшеп, шунда бәйрәм итәбез. Шушы бәйрәм иткәне өчен шушында килгән кешеләргә мин ким дус, бүгенге көндә мин беләм. Иң чын дуслар монда җыелдылар. Без Илдар әйтмәшле, синең докалар белән генә яшибез бу дөньяда. Рәхмәт сиңа, бөтен син өчен. Аллаһ Тәгалә ике дөньяның бәхетен, ике дөньяның рәхәтен күргән насип етсен сиңа. Узын гомер сиңа телибез. Сәламәттә, рәхәттә, хөрмәттә яшәргә насип етсен. Зур дәрәҗәләрдә ике дөньяның дәрәҗәсен күрергә насип етсен. Амин. Алла рәхмәт ясасын шу балаларыбызга.
Соня апаның балалары, туганнары, якыннары, ярдәмнең тату коллективы белән беррәттән республикабызның күренекле шәхесләре, танылган артистлар да тәбрикләде аны бу көндә. Хак Тәгалә безнең беребезне дә җир йөзенә тикмәгә генә яратмый. Тормышның катлаулы юллары, сынаулары аша гомернең үренә табан атлыйбыз. Үтелгән юлларга борылып карап нәтиҗә ясаганда, син үстергән балаларың хакында яратып, сокланып сөйлиләр икән, аларга тиңләшергә тырышалар икән, димәк синең гомерең юкка узмаган. Соня апа бу көннәрен җиңел булмаган язмышының татлы җимешләренә сөенеп каршылый. Аллаһ разый булсын үзеннән, саулыгын, сәламәтлеген, кадерен арттырсын, ике дөнья рәхәтенә ирештерсен иде. Быел да гыйнвар аенда һәр елдагыча мәктәпләрнең кышкы ял вакытында ярдәм мәчетендә балалар өчен лагерь эшләде. 30-га якын бала Коръән сүрәләрен яттан өйрәнеп кенә калмыйча, аның мәгънәсенә төшенергә тырышты. Динебез исламның нигезләрен үзләштерде. Гадәттәгечә алар белән берлектә мәчетебездә даими гыйлем үзләштерүче шәкертләр һәм изге Коръәнне Луи Брайль системасы буенча өйрәнүче, күз күремнәре начар булган бездә яшәүче шәкертләр дә белемен ныгытты. Бүген соңгы көндә менә шул бөтен узган материал буенча без аларга инде бераз ярыш уздырырга карар кылдык. Балаларны без рухи яктан гына тәрбияләмибез, без аларны тагын физик яктан да тәрбияләргә тырышабыз. Без балалар белән менә чыгып анда футбол төрле уеннар уйнадык. Әлхәмдүлилләh, бөтен мөмкинчелекләр туган һәм дә балалар үзләре теләп бу гыйлемнәрне өйрәнәләр. Балаларын ныклы иманлы, тәүфиклы, әдәпле итеп тәрбияләүгә игътибар биргән әти-әниләр өчен каникуллар вакытында ярдәм мәчетендә мондый лагерьлар уздыру матур традициягә әйләнде инде. Иң хәерле гамәл дәвамлы булган изге гамәл диелә хәдистә. Амин, шулай булсын. Мөхтәрәм кардәшләр, гыйнвар аен шундый эшләр белән башлап җибәрдек. Хәзер узган 2016 елда ярдәм тормышында булып узган кайбер вакыйгалар белән кыскача гына таныштыру өчен сүзне Гүзәлия Вафинага бирәм. Ярдәм фонды патронажлыгы астында Казанның Левченко бистәсендә урнашкан Сөләйман мәчетендә балалар лагере оештырылды. Мәчет бинасында тәҗрибәле укытучы һәм тәрбиячеләр карамагында Мәскәү, Казан һәм башка Татарстан шәһәрләре һәм районнарыннан 35 кыз бала булды. Лагерь тормышы 10 көн дәвам итте. Мин төрле мастер-класслар белән килдем. Беренчедән безнең кичә генә үтеп китте беренче көнлек тәрилкәләр бизәү мастер-классы булды. Оештырабыз һәр көнне диярлек төрле табыннарга ризыклар. Чөнки кыз бала ул киләчәк ана кеше. Шуның өчен без кызларыбызны хуҗабикә тырышабыз, хуҗабикә булырга булсыннар дип тырышабыз. Әти-әниләрне тыңларга һәм өлкәннәрне хөрмәт итәргә чакырды кызларны Ярдәм фонды президенты Илһам Исмагыйлов кышкы сезонны ябу тантанасында. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт ирештергәннән соң кыз балаларга изге Коръән белән дисклар һәм китаплар бүләк ителде. Чарада катнашучылар һәр барчасы да исламны өйрәнеп, туры юлдан тайпылмаска насыйп булсын дигән теләктә калды. 2016 ел фонд тарихына яңа проектка нигез салыну белән кирип калачак. Ул бер-беребезгә ярдәм итик дип исемләнгән. Тәүге тапкыр ярдәм үзәгендә ДЦП диагнозлы, коляскада һәм терәкле якташларыбыз өчен тернәкләнү курслары оештырылды. Узган елны шундый курслар кысаларында 3 тапкыр кабул итү булды. Киләчәктә традициягә үрелер дип көтелә. Сез уңайыннан күз күремнәрен ачар һәм якты дөньяны күңел күзләр аша күрүчеләр кебек бер-беребезгә ярдәм итик проектында катнашучыларның да үз программалары, ләкин юл чыгымнары, яшәү һәм курсларны гадәттәгечә Ярдәм фонды үз өстенә ала. 2016 елда иң зур күләмдә ифтар мәҗлесләре Ярдәм мәчете чатырында узды. Ай дәвамында чатыр һәр көн сайын меңләгән мөселман халкын кабул итте. Ятимнәр, аз тәэмин ителгәннәр, күп балалы гаиләдән, сәламәтлекләре чикле кешеләрне берләштергән оешма вәкилләре, шәкертләр, мәчет әһелләре, казанлылар, мәркәзебез кунаклары кичке намаздан соң һәр кем биредә авыз ачты. Тоң атып кояш батканчыга кадәр Аллаһ Тәгалә өчен үзен дуга һәм теләк белән генә ризыкландыручы дин кардәшләребез кичләрен вәгазь, нәшидләр тыңлап үткәрә алды. Чатырда Коръән укылды, бергә дуга кылынды.
Уразада булучы мөселманнар белән берлектә чатыр башка конфессия вәкилләре эшендә ачык иде. Меценатлар арасында дәүләт һәм шәхси оешма җитәкчеләре, министрлар, депутатлар, эшмәкәрләр, дин әһелләре, Татарстанда яшәүче генә түгел, башка өлкә һәм илләрдән дә изге күңелләр бар. Ай дәвамында һәр көн уразада булган дин кардәшләребезне бергә туплаучы мондый чаралар дәвамлылыгы Россиядә моңа кадәр булганы юк иде. Агымдагы елда Рамазан чатыры урынын үзгәртә. Узган елның көз айларында инде Ярдәм мәчете янында пневма чатыр калкып чыкты. Хәзер биредә дә төрле бәйрәм чараларын сыйфатлы уздыру өчен бар мөмкинлекләр дә бар. Никах, банкет, төрле чаралар кунакларын пневма чатыр үзендә көтеп кала. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды җитәкчелеге Татарстанның иҗтимагый күзәтчелек комиссиясе составына алынды. Хәзер фонд президенты Илхам Исмагыйлов, фонд совет рәисе Илдар Хәзрәт Баязитов хакимият органнары белән тугыз элемтәдә торачак. Комиссия әгъзалары 3 елга сайланып, республиканың төзәлү колонияләрендәге хөкем ителүчеләрнең хукуклары үтәлешен контрольдә тотып, аларның яшәү сыйфатларын яхшырту өстендә эшчәнлек алып барачак. 2016 ел республиканың төзәлү колонияләрендәге хөкем ителүчеләре белән эшчәнлекнең продуктив елы булды. Татарстан Республикасы буенча җәзаларны үтәү федераль хезмәте җитәкчелеге ярдәмендә җәза үтүчеләрне дини китаплар, шул исәптән Коръән, азык-төлек белән тәэмин итү акцияләре яшайды. Мөселманнарның дини нәзарәте тарафыннан һәр колонияга имам беркетелде. Алар исә һәр атнаны хөкем ителүчеләрнең хәлләрен белешә. Ярдәм үзәге базасында имамнар өчен курслар үткәрелде. Эшчәнлекләрен исә Татарстан Республикасы мөфти урынбасары Илдар Хәзрәт Баязитов үз контроленә алды. Имамнар исә килеп туган һәр четерекле мәсьәлә хакында Татарстан Республикасы буенча җәзаларны үтәү федераль хезмәте җитәкчесе Рафаил Давлеев белән очрашуда күтәрәчәк. Җитәкче белән очрашу еш булачак дип белдерәләр. 2016 елда бизнес онлайн популяр интернет басма Татарның 50 геройы быел кем үзе белән горурланырга мәҗбүр итте дип аталган исемлек тәкъдим итте. Исемлек Илдар Хәзрәт Баязитовтан башлана. Ярдәм фонды советы рәисе, мөфти урынбасары 2016 елның иң популяр иҗтимагый эшмәкәре арасында иң беренче билгеләп үтелә. Мәликә ханым Гыйлметдинова эшлекле хатын-кызларның уңыш 2016-12 Бөтен Россия конкурсында Алтын кыш премиясенә лаек булып, почетлы дипломга ия булды. Ярдәм уку тернәкләнү үзәге директоры бер юлы 2 номинациядә билгеләп үтелде. Айрым алганда, хатын-кыз җитәкчелек иткән Россиядәге иң яхшы иҗтимагый оешма һәм милләт сәламәтлеге милли проектында уку тернәкләнү үзәгенең актив катнашуы номинацияләре. 2016 елда Ярдәм фонды социаль яктан әһәмияте гаять зур булган тагын бер проектны гамәлгә ашыра башлады. Балтач районының Бурбаш авылында иске мәктәп бинасын яңартып, мәктәп яшендәге ир балалар өчен пансионат төзүне үз иченә ала ул. Фонд химиячеләре, ягъни иманы ныклы кардәшләребез ярдәме белән төзелешнең киң күләме башкарылды инде. Иске бинаның бүгенге көндә нигезе һәм күтәреп торучы диварлары гына калды. Иске мәктәп тулысынча реконструкцияләнде. Түбәсе алмашынды, коммуникация, җылылык тәэмин итү, ут, казан җиһазландырылды. Бүгенге көндә эшләр бина эчендә башкарыла. Безнең мәдрәсәләребез дә эшли, әмма безнең бүген дини гыйлемнең беренче баскычы хәл ителмәгән. Мәдрәсәләргә күп вакыт кызганычка каршы әзерлексез балалар килә беләгә. Әгәр без менә шушындый интернат тибендәге урыннарда көндез мәктәптә укып, кич тәрбия үзәге шикелле аларга дини гыйлем биреп күпмедер төштән соң шул балаларны планлы рәвештә мәдрәсәгә бара торган итеп әзерләсәк, безнең мәдрәсәгә әзерлекле кадрлар килерләр һәм алардан әлбәттә менә шушы Болгар Ислам академиясендә укырлык зур галимнәр дә килеп чыгар. Шуңа менә бу инде миңа бик зур өметләр баглыйм инде. Бик зур рәхмәт менә Ярдәм мәчетенең коллективына. Алар бу эшкә алындылар. Монда инде без шул бер 25-30 баланы җыеп, инде иң беренче чиратта ятимнәр һәм авыр гаиләдәге балалар инде алар урын булса инде кем теләге бар 5-6 класстан килеп, менә безгә бит тел мәсьәләсе дә бар. Безнең менә мәктәптә әле бөтен фәннәр татарча укытыла. Авыл татар авылы, балалар беренчедән татар теленә өйрәнәләр. Урта белем мәктәп безнең бик әйбәт. Менә рәхмәт президентыбызга яхшы
бүтін талапларга жауап бирген мәктәптә көндез белем алалар, татар телен ныгыталар, һәм инде без тәрбиячеләр, укытучылар балаларга кичке якта дини гыйлемне дә бирергә мөмкинлек табарбыз дип өметләнәм. Балалар авыл мәктәбендә урта белем алачак, авылның мәчетенә йөриячәк, пансионатта яшәячәк һәм тәрбияләнәчәк дип планлаштырыла. Без моны нәрсә өчен эшлибез соң? Наркотикларга бәйле булганнар белән эшләү вакытында без балаларның тәртибе якынча 6 сыйныфтан бозыла башлаганлыгын күрәбез. Инде 11 сыйныфка җиткәндә бу балаларны кире үз хәлләренә кайтару мөмкин хәлдә түгел. Җиңел наркотиклар, спайслар куллана башлагач, аларның аңнары томалана, башлары төнә. Моннан инде җинаяткә дә ерак түгел. Шуңа күрә дә нәкъ менә малайлар өчен пансионат төзергә карар кылдык ди әлеге проектны алып баручы Илдар хәзрәт Баязитов. Киң күләмле әлеге проект үз эшен дәвам итә. Әле эшләнәсе зур эшләр алда. Шуңа күрә дә һәрбер кеше әлеге изге гамәлдә үзенең өлешен кертә ала. Мөхтәрәм кардәшләр, Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды шулай ук ярдәм исемен йөртүче мәчет эшчәнлегенең даны Иракларга таралган. Бу аңлашыла, чөнки безгә килеп курслар узучылар, динебез исламның нигезләренә төшенүчеләр, алар илебезнең төрле почмакларыннан җыела. Инде менә шушындый кешеләрдән ишетеп, күзләре күрмәүче я булмаса башка төрле инвалидлардан, бездә курсларда булган кешеләрдән ишетеп тә безнең мәчетебез эшчәнлеге белән танышырга, якыннанрак безнең эшчәнлегебезне күрер өчен килүче, экскурсиягә килүчеләр байтак. Алар Казан шәһәреннән дә, шулай ук республикабыз районнарыннан да һәм әлбәттә инде чит өлкәләрдән дә киләләр. Чираттагы сәхифәбез алар хакында. Ғажапландық, мұнда өзі бір комплекс, зор бір комплекс. Мұнда көп кіші ішлей, ғажап енді соқырларда мәшіттеріне қайбәт, имам хатыбы Илдар Баязитов тоже сөйлешіп отырдық, ұзақ етіп сөйлешіп отырдық. Біз соқландық, рахмат шушы, сізге ішлеген кішілерге мұнда Татарстан жамағатына, Татарстан хожаларына деп айтегенде президентқа не үшін дегенде бүтін ярдәм булмаса, президенттан да, государстводан ярдәм булмаса, бу хатык мәчетләрне тутып булмаса дип уйлыйм. Бердән-бер мәчет, ярдәм мәчете бөтен Европада. Бердән-бер мәчет. Соқырлар өчен, әлхәмдүлилләһ раббил галәмин, зур рәхмәт Татарстан мөлкәтенә. Күккә карап өмет ит, аска карап шөкер иттеләр, күреп. Менә әлхәмдүлилләһ, хәзер инде үзебезгә шундый рухи ризык алдык дип беләбез бөтенебез. Әлхәмдүлилләһ, иманнарыбызны тагында ныгытып, гамәлләребезне тагында төгәлрәк итеп, шикерсез, ихлас кылырбыз дип өмет итәбез, Алла берсә. Башкаланың Париж коммунасы урамында мөселманнар өчен заманча кием салым тәкъдим итүче Камиледи сәүдә үзәге һәр клиентының теләген, мөмкинлекләрен искә алып, сезнең өчен уңайлы вакытта хезмәт күрсәтә. Югары технологиялар, сыйфатлы товар, нәфис тукымалар, дәрәҗәле дизайнерлар сезнең өчен. Рәхим итегез. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды эшчәнлеген яктыртып даими әзерләнүче видео журналның 2017 ел өчен әзерләнгән тәүге чыгарылышы төгәлләнеп килә. Аны сезнең өчен әзерләүчеләр без Ринат Асхадуллин һәм Эльвира Ибраһимова. Хәзергә сезнең белән саубуллашып, һәр барчагызга да хәерле имин гомерләр телибез. Алда сезне имам сүзе сәхифәсе көтә. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد Mümin Müslüman kardeşlerimiz Allah Hak Subhanahu Teala tövbe tapqara hayırlı bereketli mezgillerde görüşüp bir-birimizge selam berүүnü nasip eylegen iken hamma bizge de Allah Hak Subhanahu Teala'nın bereketli ılıq nimetli selamı bolsaydı. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Mümin Müslüman kardeşlerimiz, Siyikli Resulümüz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biz özünün sahabelerine jitkirgen bir kısaga toktap, bir asılmağanını tevge mertebe sizden bilen düşünü gele. Günlerden bir günni bir tamuk ahali
фәрештәләргә ялвара ди. Алҗып, арып һәм көчсез, куәтсез хәлдә. Нәрсә ди? Эй фәрештәләр, Алла Субхана Тәгалә насыйбы белән күрештерә алмассыз микән җәннәт әһленең бер әһле белән? Ул дөньячылыкта яшәгәндә, мәдрәсәләрдә укырга тырышучы, мәчет юлларын суындырмаучы, тырышып дингә үзенең хезмәтен куючы һәм дөньясында онытмаучы, балаларына, гаиләсенә тиешле игътибар салучы һәм тырышып илендә, динендә бердәм тотучы бәндә җәннәтнең түрендә булырга тиеш. Аның белән очраштыра алмассызмы дигәч, фәрештәләр шушы күрешүне оештырганнар. Араларында сөйләшү китә. Нәрсә ди шушы тәмук-ахлы? Эй газиз улым, эй газиз улым, күрәсеңме әтиеңнең хәлен? Мондагы суларыбыз сулардан түгел, ризыгыбыз ризыклардан түгел, безнең һавабызның авырлыгы, читенлеге. Әйштә беләм, сезнең суыгызның татлылыгы, ризыгызның нигъмәтен, һавагызның сафлыгын. Эй улым, шушы ризыкларыгыздан бер генә балчыгын авыз итәргә бирче. Суыгызның бер генә тамчысын авыз итәргә бирче дигәч, ул нәрсә ди? Эй газиз әтием, син фани тормышта яшәгән вакытта үгетләнәдерең, нәсихәтләнәдерең, сиңа вәгазьләр җиткерәләр иде, сине үгетлиләр иде. Ә син шуның һәммәсендә уен, көлкегә юк-барга чыгардың түгелмесең, көлеп йөрдең түгелме? Ә хәзер син шул сәбәпле үз урыныңны үзең билгеләүче булмадыңмы? Ә сезнең халыкка безнең суыбызда, безнең ризыгыбызда, безнең һавабызда харам булды, ягъни рөхсәт ителмәде дип җавап кайтармыймы? Җәмәгать, ә шушы фани тормышыбызда әле бит көнебез бар, мизгелләребез бар. Алла Субхана Тәгалә форсатлар насыйп әйләй. Шушы мөмкинлекләрне җибәрмик, җуймыйк, югалтмыйк җәмәгать, тырышыйк. Динебездә көч-куәтебезне куйыйк, гаиләләребезгә игътибарыбызны бирик, кирәкле җирдә хәерле гамәлләргә үзебезнең көч-куәтебезне сарыф итик. Шушы гамәлләребез дөньячылыкта дөнья бәхете, ахират сәгатендә ахират нигъмәтләре булып, һәммәбезгә дә насыйп булса иде. Алла Субхана Тәгалә барчабыздан да, бар гамәлләребездән дә разый булуын насыйп әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.